Бітті. Қазан зоопаркында мен сөйлемеген жан иесі қалмады. Хәзір қоя ұшарға енді. Ой, нешлесің сен тағым? Сәлем, дуслар. Бұл меңа нәрседер көрсетірге тілі ақыры. Ого, фламинго бит бұл. Олар турында мен бит сізге сөйлемедім әлі, дуслар. Тыңларға әзірме? Фламинго бик тә үзенчәлекле кош. Озын муенлы, зур томшыклы, озын тәпиле. Буе 150 сантиметрга җитә. Авырлыгы тавыкныкы кадәр генә 2-4 килограмм. Беләсегез килсә, фламингоның төсе аның ашаган йөзегенә бәйле. Ничекме? Хәзер сөйлим. Бу кошлар суда яши. Һәм төрле су үсемнәр, бөҗәкләр, кысла сыманнар, моллюскалар белән туклана. Кызыл кысла ашаган фламингоның кабырлары да кызыл була. Мондый ризык булмаган очракта алар агара. Фламингоның кабырларын бета-каротин дигән матдә буй. Зоопаркларда исә фламингоны буяр өчен кишер ашаталар. Йомыркадан чыкканда бу кошлар аксыл-сары була. Әти-әниләре аларны 2 айга якын кызыл сөт белән туендыра. Алар бу сөтне каян ала? Һәм ул нигә кызыл дисезме? Карагыз. Зур фламингоның уңашында кан тамырлары ертыла. Ә бүксәсендә сөткә охшаган сыек чая сала. Булар икесе кушылгач, кызыл сөт барлыкка килә. Ул кошның тумшыгыннан ага. Нәни фламинго да әлеге сөтне тумшыгын ачып көтә. Кызыл кошларның тагын бер сыры бар. Алар бер аякларына гына басып йоклый. Фламингога шулай җиңелрәк дип белгечләр. Белмим инде, белмим. Мин шулай йоклый алмас идем. Фламинголар төркемләп яши. Бер төркемдә меңләгән кош була. Шулай зур гаилә булып яшәгәндә генә алар үзләрен яхшы хис итә. Шунысы кызык. Мондый төркемдә әти-әниләр балаларын югалтмый. Алар нәниләрне тавышларыннан таный. Фламинголар шактый яхшы оча да. Алар сәгатенә 65 км араны очып узарга сәләтле. Менә шул серле фламинголар турында бүгенгә шуның белән беткән төс. Пока-пока.